Hayırlı irte, hürmetli televizor qarawçılar, efirde yanılıqlar çıkarılışı, studiyada Anya G'Badulina, bizning bugungi çıkarılışta. Respublikadan maxsus harbiy operatsiya zonasına her daim gumanitar yordam jiberilib tura. Oznaqaydan Shiratdagi gumanitar yuk uzatildi. Балаларга жайга ял өчен республикада шартлар җитәрлек, кайберәүләр мәчетләр каршында оештырылган укуларда белемнәрен арттыра. Зәй районыннан репортаж. Бу районның Иске Тинчәле авылындагы Гомәр Гали музее һәр кемне үзенә җәлеп итә. Музей яңа экспонатлар белән байытыла. Бүген Татарстанда һава шартларының бозылуы көтелә. Салкын атмосфера фронты йогынтысы фаразлана. Бу хакта синоптиклар хәбәр итә. Республика буенча урыны белән яшенле һәм җилле була, кыска вакытлы яңгырлар явуы ихтимал. Көндез һава температурасы 29 градус иссе. Җомга һәм шимбә 12 һәм 13 июльдә явым-төшем азрак булыр дип көтелә. Көндез һава температурасы 27 градустан да югарырак күтәрелмәс дип белгечләр. Бүген 6-нчы чакырылыш Татарстан Дәүләт Советының 55-нче йомаклау утырышы була. Депутатлар 26 мәсьәләне шул исәптән 10 республика законы проектын һәм 7 федераль закон проектын караячак. Көн тәртибенә кертелгән барлык республика законнары проектлары беренче укылышта карала. Булар дәүләт гражданлык хезмәте, җирле үзидарә һәм Татарстан Республикасының дәүләт вазифалары, оешмаларның мөлкәтенә салым һәм башка закон проектлары. Дәүләт Советы утырышында 2023 елда мәгарифне үстерү программаларын гамәлгә ашыруның барышы турында фикер алышуда көтелә, парламентның эшенә нәтиҗәдә ясалачак. Башка темаларга. Республикадан махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм туплап җибәрү эше дәвам итә. Шушы көннәрдә Азнакай районыннан Чираттагы ярдәм узатылды. Игелекле эшкә бөтен район халкы катнашты. Азнакайдан махсус хәрби операция зонасына Чираттагы гуманитар йөк озатылды. Әлеге саваплы эштә район халкы, җитәкчеләр, хезмәт коллективлары катнашты. Ярдәмнең төп өлеше хәрбиләр үзләре сораган кирәк-яраклардан тупланды. Урнаштырдык 2 машинага 6 тонна була инде. Монда инде бөтен кирәк-яраклар нәрсә сорадылар безнең герой егетләребез. Монда киемнәр дә бар, монда медикамент та бар, квадрокоптер да, тепловизор да, стройматериаллар да бар. 300-дән артык үзебезнең егетләребезгә шушы гуманитар ярдәм җибәрәбез. Шулай инде үзләренең гаиләләрдән дә посылкалар булды. Аларны да барып тапшырабыз. Монда инде 10 направление буенча. Азнакайлылар бу яктан бик актив. Районның хатын-кызлар советыда ярдәм оештыру юнәлешендә җитди эш алып бара. Бу юлы да җылысы бирүче туган якның тәмле күчтәнәчләрен әзерләгәннәр. Хатын-кызлар белән бергәләшеп чыгып үләннәр җыйдык, чәй үләннәре җыйдык. Алар аны бик көтәләр инде. Яңадан чәкчәкләр пешердек. Егетләребезнең тизрәк өйләргә исән-сау булып кайтуларын теләп калабыз. Bütün җитәкчеләребезгә, bütün Азнакай халкына, Актүбә авыллар халкына зур рәхмәтебезне әйтәсем килә. Бүтенебез берләшеп эшләгәндә генә шушылай күп итеп, зур итеп без ярдәмнәр җиткерә алабыз егетләребезгә. Район халкы хәрбиләр белән һәрчак элемтәдә тора. Ялга кайтучылар белән дә даими аралашу бара. Азнакай районы, Азнакай яшәүчеләренә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Безгә бик булышалар, аларның булышу бик сизелә. Рәхмәт. Хәрбиләргә ярдәм күрсәтүче волонтерларның хезмәте бәяләп бетергесез зур. Махсус хәрби операция зонасына нәрсә җитми, ни кирәк? Алар аны күмәкләшеп тиз арада җыеп та өлгерәләр. Волонтер буларак без эшне даими рәвештә алып барабыз. Эш безнең көндә эшләнделә. Туктамый эшләрне эшлибез. Маскировочный сеткалар безнең көндә үрелә, обедка кадәр киләләр. Волонтерлар һәм обедтан соң киләләр. Гуманитар йөк әзерләү тукталып тормый. Бу хәйрия эшенә һәркем үз өлешен кертә ала. Теләге булганнар якташ хәрбиләр өчен әзерләгән кирәк-яракларны районның махсус хәрби операциядәгеләргә ярдәм итү үзәгенә тапшыра ала. Фәнис Мөхәммәтов, Әлфия Ихсанова, Рустам Ярмиев, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы.
Теманы дәвам итәбез. Батыр хәрби хезмәткә кабул итү үзәгендә контракт төзүчеләргә бер тапкыр бирелә торган түләүләр $1,5 миллион сумга кадәр артты. Контракт буенча хәрби хезмәткә рәсмиләштерү вакыты 1 көнгә кадәр кыскартылды. Шунысында искәртү мөһим, әлеге түләүгә Татарстанлар гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә яшәүчеләр дә дәгъва кыла ала. Контракт буенча көн сайын хәрби хезмәткә кандидатлар саны 10 кешегә арта. Элек көн дәвамында 25-30 кеше килгән булса, хәзер үзәккә 35-40 кеше мөрәҗәгать итә. Моннан тыш аларга республикада һәм Россиядә гамәлдә булган барлык ташламалар, ярдәм һәм тернәкләндерү чаралары гарантияләнә. Контрактны хәзер хезмәт итүчеләр дә, мобилизацияләнгәннәр дә имзалый ала. Документларны рәсмиләштерү өчен хәрби комиссариатка яки сайлап алу пунктына алып килергә мөмкин. Тулырак мәгълүматны Татарстан геройлары сайтында белергә була, шулай ук экранда күрсәтелгән телефон номерлары аша да белешергә мөмкин. Быел Казанның биологик чистарту корылмаларын цикләндерү тәмамлана. Эшләр 82%-ка башкарылган. Цикләндерүдән соң объектларда проект куәте артыр дип ниятләнә. Корылмалар тәүлегенә 650 мең кубометрга кадәр су үткәрә ала. Элек су агу күләме 530 мең кубометр тәшкил иткән. Шулай ук Көнчыгыш полигонының икенче чираты файдалануга тапшырылыр дип көтелә. Шунысын да әйтергә кирәк, Казанның торак массивларында бюджет акчаларына 23 контейнер мәйданчыгы цикләндерелә. Ел башыннан бирле шәһәрдә шундый 6 объект барлыкка килде. Казанда 5 меңнән артык йорт газлаштырыла. Казанның Яратам торак комплексында 260 урынга исәпләнгән балалар бакчасын төзиләр. Аны 1 сентябрьгә ачарга планлаштыралар. Бакчада 12-20 кешедән торган 14 төркем оешыр дип көтелә. 2 катлы балалар бакчасы февральдә төзелә башлады. Бүгенге көндә эшләр 48%-ка үтәлгән. Фасадларның бизәлеше гадәти түгел, дизайн проектны төзегәндә торак комплексның көрән төстә башкарылган бизәлешендә исәпкә алганнар. Балаларның җәйге ялларын файдалы һәм мавыктыргыч уздыру өчен республикада шартлар җитәрлек. Берәүләр шәһәр яны лагерында ял итсә, икенчеләр мәчетләр каршында оештырылган укуларда белемнәрен арттыра. Шундый дини укулар Зәй районында да узды. Таҗетдин Ялчыгыл исемендәге үзәк мәчеттә укучы балалар белән хәбәрчеләребез дә аралашып кайтты. Язып бетердегез инде кызлар? Ялчыгыл мәчетендә дини дәресләр бара. Биредә 7 яшьтән өлкәнрәк балалар өчен җәйге укулар оештырылган. Тәрбияле булып үссеннәр өчен остазлары да чын күңелдән тырыша. Без рәсми рәвештә аны 2 атнада ясыйбыз һәм шимбә якшәмбе ял була инде. Балалар гадәттә шимбә якшәмбе авылларга кайталар өйләренә. Будни көн инде монда без укытабыз. Балалар дәресләрдә әхлак нигезләрен үзләштереп, пәйгамбәрләр тарихлары белән танышалар. Шулай ук татар һәм гарәп телләрендә өйрәнәләр. Шәһәр балалары гына түгел, авыллардан килеп ислам нигезләрен өйрәнүчеләр дә бар. Бертуган Мәрьям белән Фатыйма Гаджикадиевалар җәйге укуларга беренче тапкыр гына йөрмиләр. Күп әйберне үзләштергәннәр инде. Мы научились здесь читать суры, читать намазы, читать всякие дуа перед едой. Дәресләр белән бер рәттән балалар өчен физик тәрбиядә мөһим. Укулар тәмамлангач, мәчет территориясендә футбол, теннис уйнарга да өлгерәләр. Саф һавада уйнаганнан соң алар өчен чәй истәле әзерләнә. Хәйриячеләр исә татлы ризыклар белән сыйлый. Мин инде беренче ел йөрмим монда, миңа бик ошый, үзем йөрисе киләм монда. Балаларының җәйге ялларын файдалы уздыруларына әти-әниләре дә шиксез шат. Мәчет каршындагы 2 атналык укулар 12 июльгә кадәр дәвам итә. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә. Эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Күптән түгел 2нче халыкара агро-идел агросәнәгать күргәзмәсе булып узды. Анда Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән 400-дан артык компания катнашты. Рөстәм Миңнеханов һәм Россия авыл хуҗалыгы министры урынбасары Андрей Разин заманча техника һәм ашламаларның яңа төре белән танышты. Әлеге күргәзмәнең масштаблары сөендерә. Татарстанның селекционерлары килгән кунакларны агротехнологиялар белән таныштырды. Аларның төп бурычы игенчеләрне төрле сортлар белән тәэмин итү иде. Бүгенге көндә бертекле майлы культураларның һәм күп еллык үләннәрнең 130 сорты санала.
Можете видеть очень хороший облив, очень хороший полос, мощный, короткостебельный, интенсивный. Нефть шығару компаниясы һәм Казан аграр университеті ғалимнәре уртак проект негізінде яңа ашламалар тәкъдим итте. Татарстан туфрагына анализ ясау нәтижесінде күкерт ягъни сирый җитмәве ачыкланган. Әгәр туфракта сирый җитеп бетмәсә, азотлы ашламаларның куллануы да файдасыз. Казан аграр университетының студентлары тәҗрибә туплау өчен агрсәнәгать күргәзмәсендә елда катнашып бара. Шушы выставкада шунда булган компаниялар белән аларның яңалыкларын карап, алар белән берлектә яңадан яңа әйберләр уйлап чыгару өчен без алар белән бүгенге көндә киңәш договорлар төзибез. Киләчәктә бергә эшләргә һәм инде безнең авыл хуҗалыгын җитештерүчеләренә яңадан яңа продукциялар, технологиялар тәкъдим итү өчен без бу юнәлештә нык эшлибез. Авыл хуҗалыгы техникасы да аерым игътибарга лаек. Мөслим җитештерүчеләрен Россиядә гына түгел, төрле чит төбәкләрдә дә беләләр. География растет, биография растет, и номенклатура наша тоже растет. То есть, очень серьезно занимаемся импортозамещением. Халыкара күргәзмә масштабларын Мәскәү кунаклары да бәяләде. Андрей Разин авыл хуҗалыгы продукциясын арттыруда Татарстанның саллы өлеш кертү турында ассызыклап үтте. Ну и еще отдельные слова благодарности руководству республики за то внимание к сельскому хозяйству. Мы его видим, мы чувствуем его. И, конечно, как я всегда говорю, без внимания первого лица региона никогда сельское хозяйство в регионе не может развиваться такими темпами, как это демонстрирует агропромышленный комплекс Республики Татарстан. Республиканың кулланучы кооператорларына 10 автолавка тапшырдылар. Машиналар, суыткыч, витриналар өзлексез эшләү өчен кирәкле бөтен нәрсә белән җиһазландырылган. Рөстәм Миңнеханов Кукмара районы сәфәр кылды. Ул терлекчелек өлкәсендә булган проектлар белән танышты һәм кырда эшләүчеләр белән очрашты. 1500 башка исәпләнгән сөт комплексы автоматлаштырылган саву залын үз эченә ала. Анда бер үк вакытта 50 сыерга хезмәт күрсәтә алалар. Биредә көненә 23 тонна сөт савыла. Киләчәктә 44 тоннага җиткерү планлаштырыла. Шулай ук республика рәисе 4800 башка исәпләнгән яңа сөт товар фермасы төзелешенең барышы белән танышты. Проект 2028 елга кадәр тәмамланыр дип көтелә. Кукмара районы күргәзмәсендә итекләр, савыт-саба, авыл хуҗалыгы чайланмалары, сөт һәм ит продукциясы тәкъдим ителгән иде. Район башлыгы Сергей Дмитриев игенчелек һәм терлекчелек тармагындагы вазгыять турында сөйләде. Районда барлык кырышлары вакытында без төгәлләй алдык, вакытында яңгырлар яуды. Бүген инде без күп мул уңышлар көтәбез алабызса. Һәр культураның дагын үз вакытында эшкәртеп, үз вакытында карап, терлекчелектә 11000 литр сөткә якынлашып киләбез. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре һәм авыл җирлекләре башлыклары белән очрашу барышында Рөстәм Миңнеханов район казанышларын югары бәяләде. Кукмара районы күп районнар өчен үрнәк булып тора. Безнең барлык проектларыбызны гамәлгә ашыруны дәвам итү мөһим диде республика рәисе. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле алкар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Эфирда яңалыклар чыгарылышы без дәвам итәбез. Марс Алиев быел да үзе керткән традициягә тугрылык саклап, Иске Тинчәле авылы мәчетендә зурлап корбан ашы уздырды. Татарстанның агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе моннан берничә ел элек туган нигезендә мәчет төзеткән иде. Татарстан язучылар берлеге әгъзалары авыл мәктәбендә Гомәр Гали музеенда булдылар. Кунаклар арасында хәбәрчебез дә бар иде. Иске Тинчәледә Гомәр Гали музей мәдәният үзәге кебек. Авылга кем генә килсә дә 90нчы еллар уртасында ачылган музейны күрмичә китми. Марс Алиев та кунакларны шунда алып килде. Әле күптән түгел генә анда тагын бер кызыклы экспонат пайда булган. Гомәр Галинең сөргендә чакта салган йортының кабер ташының фотолары. Шулай ук музей кунаклары да аны байыта торалар. Бу музейга инде мин шәхсән рәвештә үземнең язган минем 20 китабым бар. Шуларның бер коллекцияларын җибәрергә Алла бирсә, инде минем шундый хыялым, шундый теләгем һәм шундый вәгъдәм бар. Балалар шагыйре Рафис Корбан элекеге коллегабыз Байрак район газетасында эшләгән елларында Иске Тинчәленең Волга колхозына еш килергә туры килгән. Гомәр Гали музее ачылу тарихы аның инициаторы Мөбарәк Мусин белән дә танышырга туры килгән. Мөбарәк абый белән танышып, нитеп киттек без. Аралаша башладык. Ул килә. Аннан соң үзенең теге истәлекләрен китап итеп чыгару турында кайгырып йөри башта. Аннан соң китап чыгаруда да аңа бергә эшләгән булды, булышкан булды. Аннан соң ул җирдә
ашырга иде, менә музей ашырга иде һәм Гомәр Гали исемендәге премия булдырырга иде дип. Аннары Казан кунаклары һәм авыл халкы Марсалиевның төп йорты урынында төзелгән мәчеттә Корбан мәҗлесендә булдылар. Җәлил хәзрәт Фазлыев репрессия корбаннары рухына дуга укыды. Берничә еллык булган бар ие. Бу безнең нигез дип күрсәткәч, әйтәм, ул нигез буш тормаса әйбәт булыр инде дип шундый сүз булган иде. Менә үз нигезләрендә инде матур мәчет бастырып куйган. Кунаклар һәм җирле халык аннары Яңа Шәймирза авылындагы Марсалиев үрнәгендә авылларны киләчәкле итү, яшәтү турында әңгәмә кордылар, җылы аралаштылар, вәгазьләр тыңладылар. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Ул бүген күчемсез милекне рәсмиләштерү белән бәйле мәсьәләләргә багышлана. Роскадастрның бердәм дәүләт күчемсез милек реестры мәгълүматларын алып баруны тәэмин итү һәм нормага китерү бүлеге җитәкчесе Артур Садыков реестр документларындагы хаталарны ачыклау һәм аларны вакытында төзәтү эшләренең мөһимлеге турында сөйләгән иде. Хәзер әңгәмәне сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Артур Федайлевич, исәнмесез? Исәнмесез. Biz bugün реестр хаталары турында сөйләшәбез. Кая, ничек очрый ул? Biz Татарстан Республикасы буенча Роскадастр иҗтимагый хукукый компаниясе филиалы хезмәткәрләре буларак, бердәм дәүләт күчемсез милек реестрында булган объектларның тулаем, төгәл һәм хатасыз булу өстендә эшләребезне алып барабыз. Реестр хатасы булып, бердәм дәүләт күчемсез милек реестрында мәгълүмат кертелгән документлардан кабатланган хата санала. Бу документлар шик планы, техник план, территория карта планы яки тикшерү акты санала. Демәк, шушы хатаны кадастр эшләрен башкарган һәм шушы тиешле документларны әзерләгән кеше ясаган. Иң киң таралган реестр хатасы булып, җир участогы шикләрендәге характерлы нокталарның, координатларның төгәлсезлекләре инде ул. Бердәм дәүләт күчемсез милек реестры мәгълүматларында шушы хаталар булу сәбәпле хукук ияләренең төрле эшләр башкарганда каршылыклар чыгуы мөмкин. Еш кына реестр хатасы күчемсез милек объектлары шикләре урнашуы турындагы бердәм дәүләт күчемсез милек реестры мәгълүматларында ачыклана. Шулай ук реестр хатасын күчемсез милекнең хукук иясе үзе дә ачыклый ала. Әгәр дә реестр хатасын ачыклый икән, Татарстан Республикасы буенча Росреестр идарәсе белгечләре ведомство карамагындагы булган документлардан, дәүләт фондында булган мәгълүматларга, шулай ук кызыксынган затлар тарафыннан тәкъдим ителгән мәгълүматларга да анализ ясыйлар. Хата расланса, Росреестр белгечләре төзәтү процедурасын башлыйлар. Закон буенча сезнең хезмәткәрләрнең билгеле бер вакыты бар, әйеме төзәтү өчен бу хаталарны? Реестр хаталарын төзәткәндә хукук органнарын теркәү органы инициативасы буенча, шулай ук Роскадастр иҗтимагый хукукый компаниясе филиалы да катнаша. Алар координатларын билгелиләр. Моның өчен филиалның 2 ай вакыты бар закон буенча, мөмкинлек булганда тизрәк эшләнә. Реестр хатасын төзәткәннән соң документларга нидә булса үзгәрешләр керәме? Реестр хатасын төзәткәннән соң җир участогының мәйданы кимергә яки артырга мөмкин. Арткан очракта 10%-тан артыкка түгел, кимегән очракта 5%-тан артыкка түгел. Шулай ук хукукларны теркәү органы шушы үзгәрешләрне бердәм дәүләт күчемсез милек реестрына керткәннән соң да хукук ияләре үзләренең объектлары буенча шик планы яки техник планын әзерләр өчен кадастр инженерына мөстәкыйль рәвештә мөрәҗәгать итү хукукыннан мәхрүм ителми. Димәк, шушы милекнең бәясе дә үзгәрә дигән сүз бит инде. Шуңа күрә җир участокларын бүлеп бирү өчен, яңадан бүлү өчен, кадастр исәбе дөрес исәпләнсен өчен һәм шуннан чыгып салым дөрес саналсын өчен, кредит яки субсидия алган вакытта ана капиталы дәүләт ярдәм программаларында һәм башка программаларда катнаша алу өчен реестр хатасын төзәтү бик мөһим эш. Күчемсез милек белән төрле гамәлләрне башкарганда төрле каршылыклар чыкмасын өчен реестр хатасын төзәтергә кирәк. Артур Федайлевич, менә бу алып сату вакытында мондый хаталар димәк еш очрый инде, әйеме? Алар очрарга мөмкин. Чөнки хукукларны теркәү органы үзенең этабында бүтән тиешле
процедураларны тикшереп узалар һәм алар анда ачыкланырга мөмкин. Артур Фиделевич, сезгә бик зур рәхмәт җавапларыгыз өчен. Тагын бер кат безнең караучылар өчен кая ничек мөрәҗәгать итеп була сезгә? Роскадастрның Татарстан Республикасы буенча филиалына бар мөмкин булган усуллар белән дә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Безнең адрес Казан шәһәре, Кулагин урамы, 1нче йорт. Безгә шәхсән килергә була. Телефон 255-25-95, шәһәр коды 8843. Рәхмәт сезгә, Артур Фиделевич. Киләсе очрашуларга кадәр. Үзегезгә рәхмәт, сау булыгыз. Сау булыгыз. Чыгарылышыбызны дәвам иттерәбез. Бу атнада барлык Татарстан халкын гаилә очрашуларына чакыралар. Яңа форматта беренче тапкыр Тәмле Казан гастрономия фестивале узачак. Быел 200дән артык азык-төлек предприятиесе үзләренең кулинар осталыкларын күрсәтергә теләгән. Шуларның 111-е сайлап алыны узган. Рестораннар, кафелар, фермерлар, үз мәшгульләр, шулай ук сувенир продукциясе һәм һөнәрчелек әйберләрен дә тәкъдим итә. Беренче тапкыр балалар өчен аерым зона оештырыла. Фестиваль шимбә көнне көндезге 11-дә башлана. Татарстанда яшәүче халыкларның традицион бәйрәмнәре елдагыча керәшеннәрнең Питрау бәйрәме белән тәмамлана. Бу атна азагында 13 июль көнне Мамадыш районы Җири авылындагы Тырлау аланында керәшеннәрнең республика күләм Питрау бәйрәме үтәчәк. Ул быел 26-нчы тапкыр оештырыла. Питрау бәйрәмендә үзенчәлекле йолалар, этник җырлар, таң атканча катлы барган көрәш, атлар чабышы һәм керәшен шибәре бәйгесе булачак. Быелгы яңалык Питрауда суда йөзүчеләр ярышы да көтелә. Шулай ук милли уен өчен айрым мәйданчык билгеләнгән. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Барыгызга да имин һәм уңышлы көннәр телибез. Хакның фатихасы кирәктер. Хакны әйтер өчен халыкка вәҗүдендә дола җәйрәп яткан, көн итсә дә үзе тарлыкта. Вәҗүдендә дола җәйрәп яткан, чарлар буйлап җилгән турапта, бөек диеп кушаматын хәтта катажаннар кушкан гулакта. Бөек шагыйрьләрнең бөек улы, газиз калып ялган мәкердән, тимер читлектә дә яшеренеп, хак тарихны язган. Хәтердән язган кыйтгалардан кыйтгаларга кубарылып илләр күчкәнен, хуннар хакын хаклап бер ялгызы әйләндергән тарих көпчәген. Дола хакын, Алла хакын хаклап, аралаган безне яладан, Әлмисакта түрек һәм тереклек бер тамырдан гүя яралган. Бер тамырдан гүя яралганбыз, таралганбыз җиһан буйлата, мәрткә киткән дола балбалларын хәтер үзе килеп уята. Мәңге тынмас саксык иңрәүләре сеңеп калгандыр күк ташларга, мәшригында һәр бер мишкин әнә татар бугазыннан башлана. Мәгърибендә һәр бер мишкин әнә алып тауга кайтып сыгына, саксык иңрәүләре әверелгән кыйтгаларының уртак җырына. Бөек шагыйрьләрнең бөек улы, Арслан да үзе алып та вөҗүдендә дола җәйрәп яткан, көн итсә дә кимлек тарлыкта.